Сәхнәдәш, Айгөл белән бергә. Хәерле кич, дуслар. Исәннәрмесез? Һәр вакыттагыча сәхнәдәш тапшыруы пәрдәләрен киң итеп ачып җибәрә. Бүгенге көндә парлы җырчылар күп. Тик алар һич кенә дә бер-берләренә охшамаганнар. Һәрбер сүзенчәлекле, талантлы. Бүген дә нәкъ шундый талантлы, матур парларның берсен студиябезгә чакырдык. Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар. Исәнмесез? Хәерле кичләр, исәнмесез? Ничек хәлләрегез, исәннәрмесез, матурларым? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Ни өчендер менә сез күңелемә аеруча якын. Рәхмәт. Ни өчендер диюем, беләсезме, бәлки бераз икеләнүдер дә, ни өчен икәнлеген, чөнки мин аның үзем дә беләм. Ачыклык кертәм. Кертимме? Әйт инде безгә дә кызык булып Бүтән китте. шәрләрне ашыга Айгөл, әйдәгез. Сез туры сүзле. Сез ачык, сез ихлас, сез икеләнмисез. Аеруча Гөлназ туры сүзле дип әйтер идем, ул икеләнми. Кылану түгел, икеләнми. Ул һәр фикерен курыкмыйча әйтә. Илсур, син дә шундыймы? Мин әзрәк уйлабрак әйтәм. Әйткәнче уйлыйм. Гөлназ уйлагач, әйткәч кенә уйлый торган. Иң авval сүз очып чыга, аннан соң Аннары Илсурдан миңа эләгә. хәтта шулай ук. Мин аны менә Инстаграмда яисә интернет челтәрләрендә дә язганда да нәрсәдер яза башлый икән. Мин әйтәм, тукта, миңа күрсәт әле. Мин әйтәм, борыннарыңны кабартып, мин әйтәм, кемгәдер нәрсә язасың, нинди төртмәле сүзләр язасың. Мин әйтәм, башта миңа укыт, телефоныңнан мин әйтәм, төтеннәр чыга. Димәк, синең яктан контроль көчле. Хәзер инде бик контролировать итмим. Менә өйләнешкән вакыттарак аның туры сүзлеген белеп, менә шушы гомумән барыбер мин уйлыйм инде, әзрәк тамашачы белән эшләгәч, халык алдында эшләгәч, үзенең әзрәк уйларга да кирәк. Әйтәсе сүзләреңне мин аны әзрәк контролировать итә идем. Һәм мине өйрәтеп бетерде шуңа хәзер мин язгач башта аңа күрсәтәм үзем сорамаса да, менә шулай итеп язсам әйбәт буламы дип. Вак иләк аша үткәрәм. Сөйләгәндә уйлыйсыңмы хәзер дә, иң авval уйлыйсың, аннан соң сөйлисеңме? Әллә инде һаман да шулай калдымы? Юк, сөйләгәндә юк. Сөйләгәндә әлбәттә ничек бар шулай. Анда уйларга вакыт юк. Менә бүген кебек, менә хәзер ничек бар шулай. Менә шундыйлар. Актив аралашучан, гади һәм фикерен турыдан бәреп әйтә торганнар. Менә шундыйлар белән аралашу, беләсезме, җайлы, уңайлы һәм рәхәт. Димәк, бүгенге кичтә без рәхәтләнеп сезнең белән аралашачакбыз. Алла берсә. Амин. Эстрадада парлы, җырлы гаиләләр күп дидем. Булай булуы сезгә комачауламыймы? Без бит инде безгә хәтле ул парлы гаиләләр булган ич инде. Шуңа күрә ни өчен парлы дип бөтен кеше хәзер бәйләнә. Аның ачыктан ачык әйтергә була, чөнки шулай җиңел. Шулай ничек дип әйтим? Иҗат итәргә, эшләргә җиңел. Иҗаттан да тыш выгодасы да алай выгоднее дип менә ничек татарча әйтергә бит. Чөнки чыгымнар аңа да моңа да чыкмый, общий чыга. Клип төшерәсең икән, бер үк чыгымнар чыга, төшә ике кеше. Шул яктан һәм әлбәттә җырны яздыру мәсьәләсендә, әйтик, менә шул концертларда катнашу мәсьәләсендә, ротация мәсьәләсендә менә шулай җиңелрәк. Аннары син эшеңдә шушы мәҗлесләр алып барасың икән, керемедә бер гаиләгә керә. Һәм син 5 тиенгә дә бара аласың, 50 тиенгә дә бара аласың. Монда инде без теге сайланып утырмыйбыз. Юк, безнең менә ставка шундый, без шул бәягә генә йөрибез дип. Юк, керем ул нинди булса да керем булырга тиеш. Чөнки ул бер гаиләгә керә. Аңлашылды. Инде җырчылар аңлашыла, алар күп, алар парлы, аларга җиңел, аларга уңайлы. Тамашачының сайлау мөмкинлеге бар. Менә бу очракта мин сездән сорыйм әле. Сез калган җырлы парлы гаиләләрдән, менә шушы татар эстрадасында булган, кайсы ягыз белән һәм нинди сыйфатларыгыз белән аерылып торасыз һәм ни өчен тамашачы нәкъ сезне сайларга, сезне карарга, сезнең җырларны тыңларга тиеш? Беренчедән мин монда әйтеп китим әле, менә күп дип әйттегез бит инде бит. Кайсын сайлап бетерергә, кайсын комаучаламыймы иҗат итәргә дип. Юк, бу киресенчә миңа калса, менә татар эстрадасы, нәкъ менә татар сәнгатен үстерүдә конкурентлар дип әйтәбез инде бит. Ләкин бу яхшы сүз белән башка җырчылар, башка артистлар, башка җырлы гаиләләр күп булгач, ул яхшы. Карыйсың,
аларның ялгышлыкларын карыйсың, үзеңнең ялгышлыкларыңны карыйсың, ул алар кылган ялгышлыкны үзең дә ялгыш җибәрмәскә тырышасың һәм сыйфат ягыннан да менә соңгы арада, соңгы 3-4 ел эчендә сыйфат ягыннан шул ук аранжировка мәсьәләсендә килгәндә дә, җыр мәсьәләсендә, киемнәр мәсьәләсендә дә килгәндә дә бик күп артты. Мин бу җырчы гаиләләр арасында гына дип әйтмим, җырчылар арасында. Чөнки хәзер бер-береңне уздырырга теләү дигән әйбер бар, яшерен батырын түгел, аны яшерә алмыйсың, ул гомумән җыр өлкәсендә, сәнгать өлкәсендә генә түгел, бөтен өлкәдә дә шулай. Безнең күп булу иң беренче чиратта татар сәнгатенә сыйфатны арттыруда булсын иде дигән әйбер. Менә әйттең, әйме бер-беребезне уздыру дип. Бер-берегезне кабатлау бармы, сизеләме татар эстрадасында? Күпчелек инде ул кабатлау килергә мөмкин җырлар мәсьәләсендә, җыр сайлау мәсьәләсендә. Шул ук халык нинди җырлар ярата бу тормышта бит. Әгәр дә без 10 ел элек, 5 ел элек әйтелгән булсак, мәсәлән, син тамашачыга нәрсә тәкъдим итәсең, ул шуны сайларга тиеш дисә, бүген әзрәк бүтәнчәрәк, халык яратканрак җырларга тырышабыз, халык яраткан композиторлардан җырлар алырга тырышабыз, шагыйрьләрдән, шагыйрәләрдән, халык яраткан аранжировщиклар белән эшләргә тырышабыз. Шуңа күрә бу өлкәдә ул бер үк кешеләр булырга мөмкин. Шулай бит, шул бер үк композитор берничә җырчыга язып биргән. Менә шул вакытта кабатлану була торгандыр инде, ләкин эмоциональ яктан хәрәкәтләнү моменты сәхнәдә ул әлбәттә һәрбер парның үз стиле бар. үз юлы бар. Киенү мәсьәләсендә дә шулай ук. Без инде менә шушы парлардан нәрсә белән аерылып торабыз дигән сорауга шундый җавап энергетика белән беренче чиратта. Энергетикаң булмаса сәхнәдә эшләү хәзерге заманда бигрәк тә. Хәзер җырлау гына түгел, бии дә белергә кирәк, җырлый да белергә кирәк. Анысы да бар. Ут чәчеп торасыз дип әйтер идем мин бу очракта. Ут чәчеп торырга кирәк, Инде Гөлназ, син электән мин сине күптән инде беләм, яшь чактан дип әйтим әле. Бик олы булмаса, үзең генә җырлый идең, Хәтерлим мин синең әле ул чакларыңны. Эйсор сине күбрәк без алып баручы ролендә күрергә күнегелгән, парлы иҗат юлында сез алып баручылар буларак башлап җибәрдегез. Сүзем алып баручылар турында булыр, җырчылар турында гына түгел бүген, чөнки сез алып баручы буларак та без сезне күрергә күнеккән. Бүгенге көндә чын алып баручылар аз. Гәрчә алып баручылар күп булса да. Аңладыгыз, мен нәрсә әйтергә теләгәнне. Шәхси концертларда алып баручы куеп мәшәкатьләнеп тормыйлар хәзер җырчылар. Үзләре сөйлиләр. Сезнең күзлектән. Бу ни өчен шулай һәм сәбәпләре нидә һәм бу дөресме, шулай булырга тиешме, шулай булачакмы, киләчәктә ниләр булыр икән тагын? Әлбәттә, шул һаман да шул тамашачыга әйләнеп кайтканда, тамашачыга менә элеккеге вакытларны хәтергә алсак, менә мин театр училищесында укыган вакытларда да без экзамен вакытларында да гомумән репертуарга без аларга тырыша идек. Инде заманасы шундый булганда монологлар. Теге кемнеңдер анда ниндидер әбинең, ниндидер абыйның, ниндидер ситуация, кызык ситуациягә эләккәндә һәм син шул кеше образына кереп, ул монологны тамашачыга тикшерә. Хәзер миңа калса бу өлкәдә әзрәк төшеп калды ул. Бик кызык түгел дип әйтикме, тамашачыларга да бит чыгып театральләшкән дигән әйбер юк хәзер сәхнәдә. Менә без шундый фикергә килдек, артист кеше чыгып, үзенең тормышында булган кызык хәлләрне үзенең күзлегеннән сөйләсә, бу инде хәзер менә шундый жанр китте, стендап дигән. Ул күбрәк тамашачыга кызыграк. Менә без бар безнең Гөлназ белән икебезнең дә куелган әңгәмәләр, мәзәкләрне театральләштереп икебезгә бүлеп сөйлибез без бит. Аларга диалог формасында. Аларга караганда менә Гөлназ белән икебезнең булган тормыштагы кызык хәлләрне сөйләсәк, ул күбрәк тамашачыны күбрәк ярата аны. Синең белән шул хәлгә кирип китә, синең белән таныша дип әйтергә кирәк. Без бит әле әйтәбез, тренд дигән сүз хәзер бик модный. Менә нинди, менә 5 ел элек, менә шулай біз Илсур белән 5 ел элек башлаганда ул как раз таки менә шушы диалог формасында ниндидер театральләшкән концерт алып барсак, хәзер инде менә тренд шундый, җырчылар үзләре генә үзе турында сөйлиләр. Яки инде экран аша, үзләрен тәкъдим итәләр. Менә без дә үзебезнең концертларыбыз белән чыгабыз, ясыйбыз, анда әлбәттә безнең алып баручылар юк, без үзебез. Чөнки без үзебез алып баручы булгач,
Безнең Димәк, сезнең Кирәк тә әйтергә түгел. телисез инде, әдәби телдә югары сәнгать әсәрләреннән өзекләр яисә шигърият шигърият юк, шигъриятка кагылмый, шигърият яхшы. Шигърият кулланасызмы үзегезнең программаларыгызда? Кулланабыз, мин шәхсән үзем дә кулланам. Шигъриятка караган килгәндә, менә бу өлкә хәзер бу Алмаз Мирзаяновка беренче чиратта рәхмәттер инде. Ул өлкәне күтәреп, үзенең концертларын шушы шигырьләр белән үрдереп бара бит инде бит. Менә шигърият ягы тамашачыны хәзер җәлеп итә. Менә шигырьләр, матур Ул аны шигырьләр. һәр вакытта җәлеп итте. Бары тик моны җырчылар яисә җырчы булган алып баручылар тәкъдим генә итмәделәр. Шулай. Халык аңа сусаган иде, бары тәкъдим итүче генә булмады. Әйе, менә без Филүс белән эшләгәндә дә, Кахиров белән эшләгәндә дә без шигырьләрне кыстыра идек. Шигырьләрсез берәр җыр алдыннан матур шигырь, җырның темасына туры килгән шигырьләр әлбәттә эшләдек. Һәм тамашачы килешәм сезнең белән бик яхшы кабул итә. Концертта утырган тамашачы бигрәк тә. Без бүген менә шундый темалар кузгатырбыз. Әйе, кайберләре бик четерекле дә булыр, кайберләрендә хәтта шиметергә дә туры килер. Ә кайберләре бәлки менә сезнең күзлектән ничек яңгырарга тиеш, шулай ишетелер дә. Тере тавышка җанлы концерт, сәхнәдә тапшыруы алга таба музыкаль бизәлеш белән үрелеп барыр. Инде сезне сезгә бирик, рәхим итегез тамашачыларыбызга. Сезнең мөмкинлекләрегезне күрсәтеп, сезнең җырларыгыз белән куандырыйк әле. Әйдәгез. Tırılı kubelekler uşa uşa bir geler. Allı güllü şeşkelerge sirler fili irkeler. Bak kubellek bulayım iken Kubelek bulayım iken. Parla utsını bulayım irler gel birge bulayım iken. Bak kubellek bulayım iken Kubellek bulayım iken. Parla utsını bulayım irler gel birge bulayım iken. Uçar idik Utu bulun kırlarını Suzar idik Monglu jırlarını Kubellek bulayım iken Kubellek bulayım iken Parla ulsini bulayım irler gel birge bulayım iken. Kubelekler şeşkelerde bile bulun kaderin. Bizning ömür şulay ütsil bilip suyu kaderin. Ak kubellek bulayım iken Kubellek bulayım iken. Parla utsini bulayım irler gel birge bulayım iken. Ak kubellek bulayım iken Kubellek bulayım iken. Parla utsini bulayım irler gel birge bulayım iken. Parla utsini bulayım irler gel birge bulayım iken. Bäxetli bulayım iken. Ak kubellek bulayım iken Kubelek bulayım iken. Parla utsini bulayım irler gel birge bulayım iken. Бик
Бик матур, җырлы гаилә безнең студиябезнең кунагы. Һәм шуннан да энергетикага сизелеп тора, энергиялары ташып тора. Һәм бүген нәкъ шушы энергетика белән алар безнең белән дә бүлешәләр, уртаклашалар. Бик зур рәхмәт шушы матур җырыгыз өчен. Бүгенге көндә сезнең дуэтка ихтыяҗ зурмы? Шулай дип сорыйсым килә. Менә бу сорауга менә 1 ел элек, төгәл 1 ел элек безнең ихтыяҗ кимәгән иде. Бу инде безнең балалар туыбыз белән бәйле дип аңлаттык инде без. Безгә килеп әйтәләр иде. Юсур, менә соңгы арада җырларыгыз юк, хитларыгыз юк дип әйтүчеләр булды. Мин һәр вакытта да аларга әйтеп җибәрә идем. Әйтәм, безнең соңгы арада иҗат иткән хитларыбыз ул безнең балаларыбыз дип. Клипларыгыз һәм җырларыгыз турында сүз чыккан икән, инде мин алга таба чираттагы соравымны яңгыратыйм. Алар күбрәк юморга кырылган, алар күбрәк җиңелчә, ниндидер рәхәт, ник дип сорыйм әле. Чөнки әллә инде җитди җырларыгыз юкмы? Әллә халык җырлары җырлый белмәүгә бәйлеме бу? Менә шул сорауга Илсурга җавап бирә. Әле. Безнең теге тоташ мәхәббәттән торган гына җырлар, чөнки без шундый пар. Чөнки бүтән проблема булмагач, Аллага шөкер, безнең әле теге елап йөрүгә андый проблемалар юк. Булмасын да, әлбәттә инде ул темаларга кагылырга кирәк. Дөрес, салмак җырларда булырга тиеш, һәрбер бүтән концерт буе бит инде инта дип кенә җырлап чыгып булмый бит инде, шулай бит. Җырны клип нигә шундый җиңелчә, шаян дигән сорауга, җыры шундый булганга, клипы да шундыйрак. Инде җиңелчә җырлар, шаян җырлар, дәртле җырлар, шуңа күрә клиплары да шундый дәртле, динамичный. менә бүгенге көнгә хәтле әйтик, менә җырлар алар ничек без аларны эзләмәдек ул җырларны. Менә алар ничек килеп эләкте безнең кулга. Менә шулай итеп без аларны беренче җыр инде ул "Син генә миңа дару". Мин аны вообще үзем өчен алган идем. Аннары Илсур белән очраша башлагач, без аларны Рафина Гөньгөлина һәм Разил Камаловларның туйларында җырларга булдык. Менә шунда гына ясалган дуэт, һәм шуннан китте дә ул. Без гомумән дуэт буларак бер-беребезне күрмәдек дә бит. Аннары сагынасың соргаясың. Аннары бу җыр килеп эләкте. Ага, әйбәт, бусы әйбәт. Менә хәзер инде без эзләнә башладык. Чөнки менә шушы сорауны, син биргән сорауны безгә инде бирделәр. Җитдирәк җырлар кирәк дип, тагын берәр нинди шундый халыкка якын темалар. Аяк астында яткан темаларны күтәреп алып, ул гомумән халыкка бик якын. Менә күптән түгел менә Айдар абый Тимербаев безгә язып бирде ул җырны. Ул җыр әлегә эшләнә, эшкәртелү стадиясында дип әйтик. Анда да без ашыкмыйбыз. Менә ул ничек бара, шулай барга тиеш димәк. Менә хәзер бит инде теге нитеп өлгертеп теге срочный порядке ясасаң, ул шулай килеп тә чыга. Шуңа күрә аның үз вакыты. Инде чыгар дип. Бер җыр безгә килеп эләкте, Айдар абый Файзрахманов махсус менә безнең өчен язылган менә ул җыр. Аның исеме "Өйрәтмәде беркемдә". Ничек яшәргә, ничек шушы тормышны алып барырга, менә без очраштык та Илсур белән һәм киттек дөнья буйлап. Һәм барабыз. Аллага шөкер. Җырлыйбызмы? Җырлыйбыз. Рәхмәт итегез. Үтеләсе юллар, килер еллар, куелмаган иде. Алдан уйлап очраштык та киттек дөнья буйлап. Бар әле дип гомер итәселәр, бар әле дип дөнья көтәселәр. Очраштык та киттек дөнья буйлап. Очраштык та киттек дөнья буйлап. Гөрләвек яшылар, нур төшкәндә, күгәрченнәр гөрләп, үбешкәндә, очраштык та киттек дөнья буйлап. Бар әле дип гомер итәселәр, бар әле дип дөнья көтәселәр. Очраштык та киттек дөнья буйлап.
boylap Uçraştık da gittik dünya boylap Tırnalar ıya Kırgan şakta Бар тіріклік сеңілі Тұрған шақта ұшыраштық та кеттік дүния бойлап Бар әлі дейп ғұмыр итәсілер Бар әлі дейп дүния күтәсілер Кіріп кикмәдік біз алдан уйлап Ұшыраштық та кеттік дүния бойлап Uçraştık da gittik dünya boylap Барабыз Дүния бойлап Albatta endi o'zimizni tanitgan eng yaratgan hujjatlarimizni birsin boshqaramiz. Yali yelkam. Eyde yirkem alıp varam Min baram karsuğuna Karsular şifa diler Yürek yarsularına Yali yelkam qarab qarab Qara ko'zimagina Qarasan ko'zimagina Bulam o'zingagina Yali yelkam qarab qarab Hey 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 Qara ko'zimagina Qarasan ko'zimagina gina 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 Bulam o'zingagina Boyun zipa biling nişke Dal kebek bügüllesin Dallar kebek bügüllesin Kim için üzülesin Yeri yirkem qarab qarab Qara ko'zimagina Qarasan ko'zimagina Bulam o'zingagina Yeri yirkem qarab qarab Hey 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 Qara ko'zimagina Qarasan ko'zimagina Gina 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 Bulam o'zingagina Dağ atanda dalgın jinden Dirvele yürek Ah bağırım senin işin Üzüle üzekkeyin Yeli Yeli yirkem qarab qarab Qara ko'zimagina Qarasan ko'zimagina Bulam o'zingagina Yeli yirkem qara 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 ko'zimagina Qarasan ko'zimagina gina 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 Bulam o'zingagina Qarasan ko'zimagina gina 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 Bulam o'zingagina Bulam o'zingagina
Менә шулай җырлап кына калмыйлар, хәтта студиябызны гөрләтеп, бөдөрдәтеп бийделәр алар. Шундый рәхәт күзәтүе. Әлбәттә инде әлеге тапшыру барышында бәлки бераз гына кимчелекләр дә булыр. Җырлау барышында да кимчелекләр булырга мөмкин, чөнки тере тавышка җанлы концерт. Менә шуны әйтермен дигән идем әле. Әйт әле. Менә үзебез дә әйтеп үттең бит, биепләр утырабыз, үзебезнең дә күңелләр, кәефләр күтәрелеп китте шул тикле. Менә икенче сулыш ачылып киткән кебек булды. Һәм мин кечкенә чагында, балачакта уйлыйдым, безнең һәр вакытта да радио кабызылган килеш тора иде. Болгар радиосына чаклы ул башка радио булды бит, яңгастыр дип. Һәм мин балачакта уйлыйдым, менә җырчылар радиода яшиләр дип. Радиога килеп микрофонга җырлап, аннан соң кайтып китәләр. Әйе, киләләр дә, һәрбер кешенең үзенең сәгате язылган, алар шушында яшиләр икән. Әйе, киләләр, менә җырны куеп җибәрделәр, ул җырлый, чыгып китә, икенче җырчы керә дип. Менә бит минем әзрәк кенә инде теге сабый чагында уйлаган уйларым тормышка аша башлады дип әйтсәң дә була. Радиода җырлап утырабыз. Башка еллар белән чагыштырганда, Татарстанда, Россия шәһәрләрендә үтүче гомумән концертлар, гомумән татар концертларында әйтик, бермә-бер артты. Шул кадәр кирәкме икән алар? Ничек уйлыйсыз? Бик күп бит концертлар. Тамашачы йөри икән. Нишләп булмасын? Тамашачыга кирәк икән. Менә конкуренция дигәндә дә мин әйтерим, менә һәрбер җырчының барыбер бар үз тамашачысы. Әйтик, безнең бар. Булсын ул 70-80 кеше кирип утырсын әлегә шушы авыл залларына, клубларына дип әйтик, ләкин ул безнеке. Хәтта менә безнең андый хәзер стимул да юк, ниндидер зур гастрольный турлар, анда концертлар ясау юк. Чөнки аның җае барыбер чыгачак. Менә бүгенге көндә безгә шуңа уңайлы, безгә шулай рәхәт һәм без шуны тәмен тоеп яшибез дә. Әйтик, концертлар күп икән, димәк тамашачыгалар кирәк. Бу җырчының, бу үз тамашачысы. Бер үк тамашачы бит бөтен җырчыга да йөрми. Йөрисе килә бит, Гөлназ. Йөрсен. Яраткан җырчына йөрисең, йөреп чыгасың. Мөмкинлек бит барысында да юк, бик йөрисе килә. Әйтмә, Айгөл, белмим. Минем ана таныш бер дус кызым бар. Мөмкинлек бар бөтен кешедә дә. Теләгең бар икән, син аны табасың. Ул 350 сум. Акчаңны билетка. Район җирендә Һәм кирип концертны карыйсың. Теләгең шул хәтлек көчле булса. Инде утыралар анда, ана шул скептиклар әйбит интернетта яза. Бу концертның аба бигрәк билеты кыйммәт, бармыйбыз инде дигән. Ну, значит, кирәге дә шул хәтлек кенәдер. Теләгең шул, ул җырчыны ишетәсе килүң, карыйсы килүң, теләге шул. Шулайрак, әйе. Бу теманы үзең кузгаттың, Гөлназ, мен инде бу темага сораулар әзерләгән идем. Бу теманы бары тик сезнең белән генә кузгаталармын дип уйлаган идем, инде билет бәяләре турында. Мин гомумән кеше акчасын санарга яратмыйм, кеше кесәсенә кермим дә, әмма акча исәпне ярата диләр. Һәм артистлар концерт куеп акча эшли, яшерен батан түгел. Хәзер инде ул аларның эшләре, аларның һөнәрләре, алар эшләгән эшләре өчен акча алырга тиеш тә дип саныйбыз. Без аны кайчакта әйтәбез. Кәсеп буларак хәзер әйләнеп кайтты, ләкин алар бит аларның эшләгән эшләре, алар эшләгән эшкә һәркем, менә табиб ала, кибетче ала. Менә син утырасың шушы матур урында, син дә хезмәт кала аласың. Һәркем шулай. Артистларныкы да нәкъ шулай. Афишаларны карыйсың, һәркемнең үз бәясе. Нидән чыгып куела билетка бәя? Ни кадәр популяр һәм ни кадәр ул тыккан ротациягә. Ротациягә түгел инде, гомумән күпме әзерләнгән. Хәзер бит инде менә без Лаеш районы Имән Кискәдә булдык, узган яз көне. Анда безгә әйттеләр, менә алар килгәннәр иде диделәр. Сезнең концертыгыз шундый матур, шундый әйбәт, шундый шәп булды, дәртле, энергетикагыз көчле ди. Ну, менә алар килгәннәр сезгә кара, аларны кыйбәтрәк булды диләр, мен әйтәм, нишләп алай ди сезгә? Аларның утлары бар иде диләр. Әгәр дә утлары бар икән, концертларда кыйбәтрәк була инде, 50 тәңкәгәме, 100 тәңкәгәме алар бит бар чыгымнар. Утларны йөртергә кирәк, шул аның өчен аерым кеше утыртырга кирәк, аның өчен аерым машина кирәк. Билет бәясе дә шуңа чыгымнар, җырчының чыгымнарына карап арта. Белмим, җаным, мин синең белән килешмәсем. Яшерен батырын түгел, Айгөл, хәзерге татар шоу бизнесында билгеләнгән 10 әйтик шул акулы шоу бизнесы дип әйтәбез әйме? Бөтен кеше ул списокны белә. Һәм алар бер-берсе белән аралашалар. Алар бер-берсен Инстаграмда да бер-берсенә йөриләр, алар сабан туйларда мондый кишләргә бер-берсенә булышып. Әйе, юк, аның начарлыгы бер нәрсәдә дә юк. Һәм менә шушы артистлар бер планка куйган, һәм менә шунда кире аласыңмы син? Кире алмыйсыңмы? Бу инде синнән тора. Ләкин шушы артистлар да бит берәр кайчан менә бүген алар, иртәгә икенче кешеләр. Иртәгә без дип әйтергә телисең инде. Ну, булсын шулай. Мин аңа әле пока
Онытылмыйм, ну булсын. Менә шул аларның менә бер бәя йөри, барыбер менә шушы 10 артистның бер бәя йөри. Дальше әзгенә икенче планка бар артистлар һәм өченче планка бар. Сез ничәнчесендә? Без авылларда, без ул планкага бернидән йөрмибез Без әле. авыл җирләрендә генә йөрибез әле. Менә концертлардан кеше акча эшлиме, юкмы? Ул артист әлбәттә эшли. Эшли шул очракта, менә ул бер айга чыгып китә икән, һәм менә ул кайтмыйча Кайтып йөри. кермичә, Менә ул шунда эшли. Мондый менә без бу авылга килдек, мәсәлән, бер атнага 2 авыл алыйк бит. Эшләп килдек, анда әлбәттә бернинди дә акча эшләмисең син. Ул безнең бара звукорежиссерга түләнә, биючеләргә түләнә һәм берәр музыкантка түләнә. Ни инде анда баргач акча эшләргә итеп барырга кирәк бит инде. Юк, Ал хал кеше саныннан дип әйтик. Менә бүгенге безнең 70-80 кешелек безнең тамашачы, ул кергән икән, ул безнең расходларны гына капларга дип әйтик. Расходлар ладно, черт с ним, акчасы черт с ним. Главное без илхам алып, һәм кеше, бу сезмени? Сез җырлыйсызмыни бу җырны? Һәм ул сарафанлы радио дигән әйбер бар. Һәм икенче елга алар 80 түгел, 85 кеше килеп утыра. Сез әлегә шуның өчен исем өстендә эшлисез булып шулай, чыга. Ике сүз белән әйтсәк, Ул әйме? театральный термин, закон. Син башта исем өчен эшлисең, аннан исем син өчен. Шулай, бу шулай корылган, бу канун. Аны бер нишләтеп булмый. Ачыклык кертик. Бу теманы мин кузатырга теләмәсәм дә, гәрчә Гөлназ үзе шушы юнәлешкә кертеп җибәрде. Әлбәттә инде бәяне тамашачы бирә. Җырлаган җырларыгыз әлбәттә көч кергәнне клипларыгызда да күренә, костюмнарыгызда да, сезнең аранжировкаларыгызда да күренә һәм ни дәрәҗәдә күңел биреп җырлауыгыз да сизелә. Аеруча бүгенге кичтә. Рәхмәт итегез. Үскә булган, эшкә уңган, заманнан артта калмыйм. Анысы шулай. Иргә яра булалавыл, кайнана кырыны карый. Кайнана киленле йортта, уйный гашык бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганнар. Кайнана киленле йортта, уйный гашык бураннар. Аңласа аңлар хәлемне, кайнанасы булганар. Хатын кыз кәефе күнегән, мең төрлегә төрләнә. Шыгырдан шыгар шаклары бар, сабырлык бир ирләргә. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнап та. Ни хәл кияү дигән булып, көче килә кунакка. Бер сүз әйтер хәлләрем юк, шынлап түгел уйнап та. Ни хәл кияү дигән булып, көче килә кунакка. Минем әнигә ни булган, ул бит килә дә китә. Килгән шакта сабыр бетә, китүен көтә. Мин дә кайнана теленә, түзәм бит сабыр гына. Ул бит көндә килеп йөрми, тик ята актанышта. Шынга алмагыз бу җырны, шаярдык көлдек кенә. Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә.
Яшибез без әниләрнең кадерен белеп кенә. Яйшы килә инде тагын. Өр-яңа җырыбыз. Апасы гитиндардан барып иҗат иткән Син диеп янам. Кылай бер-берегез өчен янып, киеп кенә яшәгез мәхәббәттә. Кар бураннарда, җил давылларда, синсез мин җаным адашып калам. Каршыма килеп, кулыңны сусаң, ул сукмаклардан мин ялгыз булмам. Утларга атма, суларга салма, күзләремә сине яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Утларга атма, суларга салма, күзләремә сине яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Ağzına sine mi көрмей тұрсам, сағынып бітем, сарғайып бітем. Жан кисәгем дип, тилереп сине яратып көтәм, яратып көтәм. Утларга атма, суларга салма, күзләремә син яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Утларга атма, суларга салма, күзләремә син яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Kar vuranlarda, Җил давылларда, синсіз мин җаным адашып калам. каршыма килеп, кулыңны сусаң, ул сукмаклардан мин ялгыз булмам. Утларга атма, суларга салма, күзләремә сине яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Утларга атма, суларга салма, күзләремә сине яратып карам. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Йөрәк түремнең кайнар ялкыны, син диеп яна, син диеп яна. Син диеп яна, син диеп яна. Гүлназ һәм Илсур олар бары тик җырны башкаралар гына дип әйтеп булмый, олар рольләргә бүлеп җырлыйлар әлеге үзләренең җырларын һәм ул җырлар шулай язылган да. Әйе, менә һәрбер җырның бар бит үз тарихы, анда бит ике тапкыр кабатлана торган гына припев түгел, анда бар сүзләре, мәгънәсе бар һәм без аны 3 минутта тамашачыга шуны ачып, шәйнәп йоттырырга тиеш. Һәм ул движениедә дә сизелә, хәрәкәтләрдә дә, күзләр белән дә уйнарга тиеш әлбәттә. Менә соңгы вакытта Гөлназга яшь әйтәләр, без сезне бүтән гомумән бүтән төрле кеше итеп күз алдына китергән идек. Сез чынлыкта шундый гази кеше икәнсез дип инде менә бу соңгы араларда ишеткән сүзләр менә шушы сорауга җавап. Күбесе без бит инде хәзер Instagram шилтәреннән мине менә бер образда куйганнар үзләренә, менә мин шундый кырыс, бәлки усал. Кырыс, Гөлназ, синдә бар ул Әйе, әлбәттә бардыр. Әни өчен син анда шулай күренәсең, тормышта син бүтән.
Син Мин үзеңне дә- бераз дурфа тотасың дип әйтер идем. Гафу, әлбәттә, була шундый очраклар. Инстаграмда. Әйе, Инстаграмда, тормышта син башка. Ни өчен? Бу синең өчен маскамы, Инстаграм аудиториясы өчен? Бәлкем шулайдадыр. Чөнки бөтен әйберне дә ичке халәтемне мин инде әлбәттә Инстаграмга салып чыгара алмыйм. Мине инде белгән кешеләр менә шуңа күрә шулай әйтәләр дә, бәйрәмнәрдә, концертларда сез башка икенче Гөлназ икән дип килеп индәшәләр миңа. Мин бит инде нормальный, адекватный кеше. Бик. Сезнең кебек үк шундый ук кеше. Әйе. Инде сыйфатлы җырлар турында сөйли башладык. Сыйфатлы җырлар табу җиңелме хәзер? Иләктән үткәргән кебек сөйлибез дип әйтәләр бит инде җырчылар. Сез ничек сөйлисез? Беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәсез? Хәзер менә соңгы арада шундый тенденция җыр күңелгә тамашачының исендә калсын өчен аның кушымтасында сүзләре берничә тапкыр кабатланырга тиеш. Истә кала торган Истә булырга кала тиеш. торган булырга тиеш. Яшерен батырын түгел, ул менә хәзер нинди генә хит җырны алма, андый сүзләр бар. Һәрбер җырда да диярлек. Иң беренче менә шуңа киңәш итәм мин бер шагыйрьгә дә язып җибәргән идем. Мин әйтәм, безгә менә сүзләре кабатлана торганрак бер җиңелчәрәк язып җибәргез дигәнем. Ул инде артыгын кыланып ташлаган. Анда ике генә сүз кабатланган кебек. Туры китереп булмый, Айгөл. Белеп булмый. Нинди җырның атасы, нинди җырның популяр итәсен. Моның белән син үзең дә килешәсеңдер. Һич көтмәгән җырлар халык күңеленә кирип китә. Шулай. Ул бит аның аннары инструментлардан тора, аранжировкасыннан тора. Һәм менә шундый тенденция турында сөйләп киткәч, композиторлар да хәзер алар сизәләр. Менә бу җыр атачак, менә бу җыр атмаячак дип әйбит. Аларның бит илһамнары кашан килә, кашан китә. Шуңа күрә ата торган җырларны алар бирәләр. Менә мин алда сөйләгән 10 акулы шоу визасына башта Синдә бераз көнчелек бар икән Гөлназ. аларга тәкъдим итәләр. Көнчелектән хәзер сөйләп бетерәм. Аларга тәкъдим итәләр. Инде калган җырларны инде башкача менә безнең ише ниләргә дип әйтик. Һәм ул җырны, смотри, Айгөл, тукта. Һәм ул җырны син алмасаң әле, әймен мәсәлән, ул сиңа ошамый икән, син ул композиторга уже ул композитор уже Башка эшли алмыйсың, син аңлый, башка эшләмисең. сине әйтеп куя. Ни өчен мин үз фикеремне әйтә алмыйм, дим. Шушы миңа без җырны количество өчен алмыйбыз. Без аны Сан өчен түгел, сыйфат өчен сыйфат алабыз. өчен алабыз. Ул җыр безгә туры килми, гафу итегез, без аны ала алмыйбыз. Ул безгә кирәк түгел әлегә. Шуңа күрә менә шулай да әйбәт җыр безгә килеп эләкте. Без аңа бик шат. Без аны тут же киттек, аранжировщикка ясатып, инде менә ул хәзер әзерләнергә тиеш дип, без аны инде көтеп торабыз. Как раз таки менә аяк астында яткан темага. Бер яңа җыр. Туры сүзлеләргә, кыю фикерлеләргә бу тормышта яшәү бик авыр диләр. Күреп торасыз. Аларга да җиңел түгелдер. Аларга да ниндидер кытыршылыклар бардыр, әлбәттә ниндидер киртәләр бардыр, ләкин мин карап торам, алларында дивар торса, ул диварны әйләнеп узмыйча, ул диварны тишеп, узып, үз максатларына ирешә торганнар. Инде чираттагы җырларыгыз белән куандырсагыз бик шат булыр идек. Әлбәттә. Рәхәтләнеп. Миңа баккан күзләреңнән үбәм сине шашып, үбәм миннән башкаларга булмасын ул гашыйк. Күзләрең белән бер ыштан керфегеңнән үбәм. Ул сал күзләр караганда алар төшсен түбән. Йөрәгеңнән үбәр идем, күренми шул йөрәк. Ай ул йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Йөрәгеңнән үбәр идем, күренми шул йөрәк. Ай ул йөрәк, серле йөрәк, яши тирәндәрәк. Кунак яфракларың синең кытыклансын үбәм. Бер кайчанда авыр сүзләр ишетмәсен миннән. Күзләреңнән, битләреңнән, маңгайыңнан үбәм. Җыерчыклар алмасыннар минем гаеп белән. Йөрәгеңнән үбәр идем, күренми шул йөрәк.
Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Yüreğinden müberdim, görünmüş ol yürek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Mına bakkan gözlerinden ödem seni şaşıp ödeminden başkalarga bulmasın ol gaşıp Gözlerin bilen bir ıştan kirpeginden üben. Yavuz gözler karaganda alar düşsün tüben. Yüreğinden überidim, görünmüş ol yürek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Yüreğinden überidim, görünmüş ol yürek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. La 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 la. Yüreğinden überidim, görünmüş ol yürek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Ayıl yürek, sırlı yürek, yaşayıp yürenderek. Ин яраткан жырыбыз сенден башка Денира Махмутова күйі һәм сүзләре барлык композиторларыбызга, жырыбызның авторларына бик зур рәхмәтләр белдерәбез. Yüreğinin kaynarlığı bölüp birem bugün singada Düzsüz bulgan yaşəvlərim Sindən başqa dünyada Sindən başqa gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanmay Sindən başqa, mində başqa, mindən başqa, sində başqa bir-birimiz sezib olamay Sindən başqa, gökyüzündə ayda başqa yıldızlarda balqıb yanmay Sindən başqa, mində başqa, mindən başqa, sində başqa bir-birimiz sezib olamay Yüreğinin saf hisleri kabul etsin tablanma Şəşkələrinin beyləmlərin Qabul etsin taşlanma Sindən başqa, gökyüzündə ayda başqa Yıldızlarda balqıb yanmay Sindən başqa, mində başqa, mindən başqa, sində başqa Bir-birimiz sezib olamay Sindən başqa, gökyüzündə ayda başqa Yıldızlarda balqıb yanmay Sindən başqa, mində başqa, mindən başqa, sində başqa Bir-birimiz sezib olamay Yaratan bir dəşüllərim Tügül hiçdə başqağa Şın məhəbbət kişirgənlər Barı birini yaratan Sindən başqa, gökyüzündə ayda başqa Yıldızlarda balqıb yanmay Sindən başqa, mində başqa, mindən başqa, sində başqa Bir-birimiz sezib olamay Sindən başqa, gökyüzündə ayda başqa Yıldızlarda balqıb yanmay
Синнен башка, минде башка, миннен башка, синде башка, bir-birimiz bulamay. Синнен башка, көк yüzüde oyda başka, yıldızlarda balkıp yanmay. Синнен башка, минде башка, миннен башка, синде башка, bir-birimiz bulamay. Миннен башка, синде башка, синнен башка, минде башка, bir-birimiz bulamay. Гүлназ Камилсур, Шәрифҗановлар студиябызның кунаклары. Нинди бар, шундый без дигән кебек алар. Я яратасыз, я юк. Менә шундый алар. Шулаймы? Нәк. Рәхмәт сезгә. Бүгенге кичтә Булгар радиосы студиясына килгәнегез өчен. Сәхнәдә тапшыруында Теретавышка җанлы концертта чын ихлас булып, үзегезнең яраткан җырларыгызны башкарып тамашачыга менә шундый кич бүләк иткәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт Айгөл, рәхмәт Булгар радиосы һәм шушы бер фикремне әйтәсем килә. Без шушы моментта синең яныңда утырабыз икән шушы тапшыруда, димәк, без дөрес юлда. Безне чакырганнар икән, димәк, җырларыбыз ошый, димәк, без ошыйбыз, димәк, куйган хезмәтебез юкка гына түгел. Бик зур рәхмәт әйтәсе килә шуннан да Булгар радиосына һәм Булгар радиосы тыңлаучыларына. Менә монда безгә шалтыратып әйткән теләкләргә, төрле интернет шелтәрләрдә язган һәммәгезгә, менә бүгенге кичтә кемнәр безне тыңлады, кемнәр безнең белән булды, һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Алкышларыгызны ишетеп тордык. Һәрбер җырдан соң. Сәхнәдә тапшыруы Татарстан Яңа гасыр телеканалы заказы белән әзерләнә. Һәр вакыттагыча, нәкъ шушы вакытта һәм нәкъ шушы урында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш, Айгөл белән